Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алгатыба койбир темалар турында. Татарстанда хайваннар кытыру очрагы ачыкланган. Шул сәбәпле Лениногорск районында карантин игълан ителде. Шуеннан куеп эшләнгән, сәнгатьчә эшләнгән култыксаны алыштыралар ниндидер калайга. Мәләкәс елгасы күперендәге киртәләрне ни өчен алыштыралар? Төрле төстәге стеналар, урыны белән ярыклар. 25:08 йортында яшәүчеләр подъездларыннан канәгать түгел. Ремонт кайчан тәмамланыр? Татарстанда хайваннар кытыру чыганагы ачыкланган. Шуңа бәйле рәвештә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Лениногорск районында шикләү чаралары кертү турында буйрыкка кул куйды. Карантин вакытында бу районда йорт хайваннары белән сәүдә итү, сәламәт хайваннарның сөтен кайнатмыйча сату һәм куллану, дезинфекция үтмәгән тире һәм йоннарны район территориясеннан алып чыгу, кыргый хайваннарны аулау тыела. Бу Татарстанда хайваннар авыруның беренче генә очрагы түгел. Быел мондый хәл булган иде инде. Татарстан Республикасының кулланучылар хукукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәте 2019 елда 13 кытыру очрагы теркәгән. Авыру хайваннар тешләгән кешеләр саны арту күзәтелә. Ветеринария күзәтчелеге мондый очракта тиз арада табибка мөрәҗәгать итәргә кирәклеге турында искәртә. Кытыру чире вируслы чир кешеләргә күчә дикий плотоядныйлардан, төлкеләрдән в основном. Кешеләр беренче чиратта травматологиягә мөрәҗәгать итәргә тиешләр и обязательно үтәргә тиешләр прививка. Бу чир параличка китерә. Вакытында мөрәҗәгать итмәсәләр, кеше бу чирдән үләргә мөмкин. Мәләкәс елгасы күперендәге ныклы һәм матур киртәләрне алыштыралар. Ни өчен? Шундый сорау белән безнең редакциягә шәһәрдәшебез Марс Яһудин мөрәҗәгать итте. Иске киртәләр сыйфаты ягыннан заманчыларның калышмый дип саный шәһәрдәш. Урынга хәбәрчебез Мәрьям Файрушина чыкты. Через 2 года это заржавеет. А это чугун. Мәләкәс елгасы күперендә ремонт дәвам итә. Җәй көне монда юл өслеген яңарттылар. Хәзер киртәләрне алыштыралар. Шәһәрдәшебез Марс Яһудинны ни өчен шундый ныклы корылмаларны сүтеп, алар урынына металл киртәләр урнаштыралар дигән сорау борчый. Ул трубаларны инде куйдылар. Шәһәр урамнары буйлап. Алар 2 ел үтмәде, алар инде күгәреп беткән. Менә шул булачак монда да. Бер стильдә булсын дип Санкт-Петербургда, Парижда менә шу күпернең култыксаларын алыштыра башласыннар алы. Шул мөмкин хәлме? Марс Яһудин шәһәр мэрына иске киртәнең берлешен тарихның һәм туган якны өйрәнү музеена тапшыруны үтенеп хат язган. Бу тарихи корылмалар турында истәлек саклап калу кирәк ди ул. Шәһәрдәшләр иске киртәләрне алыштыру турында ни уйлый? Шул хакта белештек. Бик тә яңа, матур. Менә мен сошой. Тегесенең фигурасы инде үзенә күрә. Тебенә кирәк тә бу. Вади генә бик матур. Күперне төзекләндерү белән Камдорстрой оешмасы шөгыльләнә. Юл киртәләрен алыштыру шәһәр башкарма комитеты белән килешенгән һәм план буенча башкарыла дип аңлаттылар. Не просто металлически оцинкованное ограждение стоит, тоже срок службы оцинкованного, она не ржавеет, и срок службы тоже довольно длительный у нее. Күперне төзекләндерү ноябрьдә тәмамланырга тиеш. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Стеналарга карарлык түгел, алар төрле төстәге буяулардан чуарланып беткән. Чалытовның Кайнар элемтәсенә 25:08 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар подъезд торышыннан канәгать түгел. Кайчан тиешле хәлгә китерерләр, сорауга җавапны Лилия Гатина эзләде. 25:08 йорты подъездының стеналары шахмат өстәленә ошаган, бөтен җир чуар, урыны белән ярыклар. Шәһәрдәшләр ай сайын агымдагы ремонтка түләгән акчаларыбыз кая китә дип зарлана. Устраивает ли вас? Конечно, нет. Что это наполовину крашено, наполовину накрашенное. Мы за это постоянно платим. Не нравится, конечно, что все пятнисто. Әлеге хәлгә ачыклык кертү өчен без 18-нче торак эксплуатация хезмәтенә мөрәҗәгать иттек. Белгечләр әйтүенчә, хәзерге вакытта 25:08 йортының беренче подъездында стеналарны өлешчә буяу буенча эшләр башкарыла. Колировать будем стараться под тон существующих цвет стен. В общем, работы пока еще ведутся, не закончены. Подъездда төзекләндерү эшләре 30 сентябрьгә тәмамланырга тиеш. Лилия Гатина, Фәнис Тиксанов, яңалыклар. Эко-сумкаларны бездәү буенча мастер-класслар, табигый материаллардан ясалган кул эшләнмәләр ярминкәсе. Чаллыда Эко-көз исемле зур фестиваль узды. Анда шәһәрнең барлык экологик хәрәкәтләре һәм оешмалары вәкилләре җыелды. Бәйрәмне хәбәрчебез Мәрьям Файрушина күреп кайтты.
Эко-көз фестивале Чаллыда 3-нче тапкыр үткәрелә, ләкин шундый зур форматта беренче мәртәбә. Аның төп максаты шәһәрдәшләрнең экологик культурасын үстерү. Здесь ярмарка у нас, отдай вещи даром. Книгооборот, библиотека с нами всегда. Книгами обмениваемся. Танцы, песни, пляски, лошади. Вот такое вот веселое движение, через которое люди понимают связь с землей, с миром, и эковоспитание идет. Саф һавада уеннар, экологик чиста материаллардан ясалган кул эшләнмәләр ярминкәсе, төрле мастер-класслар. Фестивальдә уннан артык мәйданчык ачык. Экосумка на самом деле это обычная турбочка, которая была в обиходе, в общем-то, веками. И она имела многоразовое использование, в отличие от одноразовых пакетов, которые также захламляют экологию и, в общем-то, губят нашу природу. Потому что, как известно, пакет разлагается в земле больше 400 лет. Вот это снимайте. Аккуратненько. Вау! Мне очень понравилось. Все очень было интересно. Что будешь делать с этой сумкой? Буду, гулять с ней буду. Буду в магазин с ней ходить. Эко-фестивальдә макулатураны да кабул итәләр. Безнең иҗат төркемебез дә бу эштә катнашып карарга булды. Соңгы вакытта безнең редакциябездә күп кенә кулланылган кагазлар җыелды. Исәмсез, макулатураны кабул итәсезме? Мәрия Файрушина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда беренче мәртәбә алма бәлеше хөрмәтенә бәйрәм оештырдылар. Шәһәрдәшләр өчен концерт программасы, конкурслар һәм викториналар әзерләделәр. Бәйрәмдә иң оста пешекчене дә билгеләделәр. Алма бәлеше бәйрәменә күп шәһәрдәшләр җыелды. Өлкәннәр арасында иң яхшы пешекчене сайладылар, балаларны исә камыр басарга һәм бөккән ясарга өйрәттеләр. Они раскатывают тесто, сначала делают из него шарик, потом его они раскатывают при помощи скалки. И затем туда начиняют начинку из яблок. Затем скрепляют тесто между собой. Это очень такие хорошие навыки у детей получаются, которые способствуют умственному развитию, так как развивается мелкая моторика рук. Оештыручылар әлеге бәйрәм киләчәктә ел сайын үткәрелер дип өметләнә. Минем кичкенә генә бер секрет сире бар дип әйтер идем. Алма пирогында, шарлотка пешергәндә мин аңа бер 5-6 кашык сыек май салам. Һәм менә шушы сыек май алма пирогын, шарлотканы күпкә үзенчәлекле тәмлерәк итә. Секрет вкусного яблочного пирога. Яблоки. Помимо яблок. Помимо яблок, я даже не знаю, хорошее настроение приготовки. У каждого свой рецепт. Роза Хабибулина, Мәрьям Файрушина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгенге менә мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Щедрая осень в фирменном магазине Polaris в ТЦ Sunrise City. С 12 сентября по 2 октября скидка 30% на все.